Selam dostlar, yeniden teleekranlarda muzikal qayma kit parады һәм мин Булат Байрамов. Узган тапшырудан бер атна вакыт узып та китте. Һәм шул вакыт аралыгында күпме матур җырлар яңгырап өлгерде. Ләкин аларның бары тик 15-генә хит парадка эләгү бәхетенә ирешә. Иң популяр тыңлаучыларның күңеленә иң якын булган җырларны барлар вакыт җитте. Музыкаль каймакны башлыйбыз. Хәтерлисезме шундый фразаны? Эх, канатларым булса, кулларны җәяр идем дә очып китәр идем. Бу теләкне хәзерге заманда чынга ашыру катлаулы мәсьәлә түгел. Кирәк дисәң, парашют, параплан, дельтаплан яки башка очу җайланмалары бар. Ләкин җайланма булу бер хәл, икенчесе үзеңнең батыр булуың да шарт. Әйдәгез бүген хит парадыбыздагы җырчыларыбызның ни дәрәҗәдә экстремал булуларын тикшерик. Безгә бүген клип премьерасы тәкъдим итүче, элек тарзанкалардан сикерүче, машинада зур тизлек яратучы Алсу Абелханова соңгы елларда бөтенләй 180 градуска үзгәргән. Тарзанка түгел, хәтта самолетка да утырмыйм мин хәзер ди ул. Моңа мин бер генә аңлатма таба алам. Тиздән Алла бирсә, сентябрь аенда Алсу икенче тапкыр әни булырга әзерләнә. Клип төшергән вакытта яр буенда җырларга да ул бик курыккан. Шуңа да кадрга кермәсә дә, сөйгәне гөл янәшәсендә булган. Булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигәле бергә чакларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр үздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jırlap yaşarge, tuğanlar deyip deşerge, nasiplar etsin Xuday. Sitkendey sihirli nurun ağılada ağılamın, jilkindiriп көңелләргә килеп урала. Әйтер сүзен әйтә белеп, ни генә күрсә дә түзеп, яшәр халкым җырларыбыз исән булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насиплар итсен Худай. Безнең генә халык җырлый белә, шулай янып, йөрәкләрне биләп ала якты хыяллар. Булсак та кайларда гына күрешергә җай табыла, бергә калыйк, аерылмыйк дуслар, туганнар. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jıрлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насиплар итсен Худай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насиплар итсен Худай. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насиплар итсен Худай.
Көз айларында Казанда концерт куярга әзерләнүче Василия Фаттахова үз тормышына ниндидер куркыныч янау вариантын күз алдына да китерә алмый. Димәк, экстрим аның өчен түгел. Әлбәттә инде сөйгән ярым, сабый балаң янәшәңдә булганда нинди кирәкмәгән кыюлык инде ул. Сиңа бер сиремне мин сөйләрмен әле, бер сөйләрмен әле тыңласа. Хыялымда йөрткән әйтер сүзләремне күңелемне минем аңласа. Сөйлә алмам ахыры сиңа серләремне, калсын инде йөрәк түрендә. Җавапсыз мәхәббәт кемгә соң ул кирәк? Язмыш җиле кала күңелдә. Җавапсыз мәхәббәт кемгә соң ул кирәк? Язмыш җиле кала күңелдә. Ялгыш кына бер елмайган иде, сөю уты капты гомерле. Әгәр насип булса, бер сөйләрмен әле, серләремне берәр утыра. Сөйлә алмам ахыры серләремне, калсын инде йөрәк түрендә. Җавапсыз мәхәббәт кемгә соң ул кирәк? Язмыш җиле кала күңелдә. Җавапсыз мәхәббәт кемгә соң ул кирәк? Язмыш җиле кала күңелдә. Синнән берни дә мин өмет иткәнем юк, бәхетеңә синең үрелми. Җаным белән сиңа һәр чак тартылсам да, читкә китәм сиңа күренми. Сөйлә алмам ахыры сиңа серләремне, калсын инде йөрәк түрендә. Җавапсыз мәхәббәт кемгә соң ул кирәк? Язмыш җиле кала күңелдә. Җавапсыз мәхәббәт кемгә соң ул кирәк? Язмыш җиле кала күңелдә. Алдагы җырчыбыз карап торышка тыйнак кына, тыныч кына булып тоелса да, экстримны бик ярата икән. Күңел ачу паркына барса да, аттракционнарның иң куркынычын сайлый. Шул вакытта барлыкка килгән адреналин, көчле хисләрне даими рәвештә кичерәсе килә ди җырчы кыз. Айгөлнең зур хыялы дөньяда иң биек, иң куркыныч булып саналучы американский горки аттракционында йөрү. Миңа калса бу тормышка ашмас хыял түгел, әле бары да алда. Кыю җырчыбыз бүген 13нче баскычта. Танымыйм гомер язымның шәшкәләре сулса да, әнкәемне хәтерләтеп чәчләргә шалкынса да. Гомерләренең көзе җитте, алтын яфрак кыябыз. Миңа сине бар, сиңа мине бар, түгәрәк дөньябыз. Гомерләренең көзе җитте, алтын яфрак
çapar koşuk semde salkında Biz biteli sünmegenler ikimizde yakında Ömürlerinin kızı şitti altını yaprak kıyabız Minna seni var sina meni var öptü gerek dünyabız Tatlıdan tatlı mehabet yazgan bizning yazmışqa Nişler idik bu dünyada bəxit şatlıqdan başqa Ömürlərinin kızı şitti altını yaprak kıyabız Mina seni var sina meni var öptü gerek dünyabız Ömürlərinin kızı şitti altını yaprak kıyabız Mina seni var sina meni var öptü gerek dünyabız Bala şaqlarında garaj tübelerinden yergen İlnaz Bax hazırda ekstremdan şitleşmegen. Yo'q dostlar, tübelerge minip yermese de maşinasında tezlikni arttırırga yarata yigitimiz. Eğer maşina salonunda ona su sebep turuşu xotinni bulmasa. İlnaz unutulup gitse min şunduk torumuzning qoya ekanin iske çirem ana deyip jırşı yigitning xotini. Şulay etip hit paradımızda tiyişli tezlikte yuqarıga urmalovchi yigitimiz bugün 12. o'rinda. Yaktı dünyalardan duymasak da Qabat tuğup bulmayan adam Kişi bir kat tuğa bir kat yaşı Tik bir qabat gide dünyadan Kileşekni aldan bilip bulmay Kim gümürü qayşan üzülür İsenlikte kübrek kurşayık Bir kuruşu o'zi bir g'imir Kileşekni aldan bilib bulmay Kim g'imiri qayshan üzülür Esenlikda ko'proq ko'rishayik Bir kuruşu o'zi bir g'imir Mahvulular dürüstür Bir gitkenler geri qaytmıylar Ni halde barıp sıra bulmay Üzleri de qaytıp aytmıylar Kileşekni aldan bilip bulmay Kim gümürü qayşan üzülür Esenlikte ko'proq ko'rishayik Bir kuruşu o'zi bir g'imir Kileşekni aldan bilib bulmay Kim g'imiri qayshan üzülür Esenlikda ko'proq ko'rishayik Bir kuruşu o'zi bir g'imir Alдағы ержүршібіз үшін ял һәм экстрим синонимларға теңдәш сүзләр. Қайсығына илге ял итергә бармасын, ул барыбер экстремаль берәр чара эзләп таба икән. Заманында парашюттан сикерергә дип килгәч, Вероникага тән авырлыгың бик аз дип кире борып җибәрәләр. Ә хәзер инде әтиениләре рөхсәт итми. Ләкин шулай да, берәр кайчан ул барыбер джампингка барачакмын ди. Кузнецовлар гаиләсе ишеттегезме? Qorqam yo'qaltirgan tillamin Sen gana menim birdan birim jonim birgina Birdan birim jonim sen gana Ko'pir soldim mahabbat ilana Mahabbating shin ko'ngilda sezila Sening uchun yashaysim kela Birdan birim jonim sen gana Ko'pir soldim mahabbat ilana Mahabbating shin ko'ngilda sezila Sening uchun yashaysim kela Bir qarashdan g'oshiq bo'la kishim Bir so'zdan suyuq qobina Ammo lakin ko'p
sizile senin eşin yaşaysın kile. 10-нчы урында бүген эссе егетләре. Нияз Валиевның зур тауга менеп карыйсы килә. Әлбәттә, тау дигәндә Татарстанның йомшак чирәмле, җиләкле тауларын күз алламыйбыз. Сүз альпинистлар менә торган Эверест, Эльбрус кебек иң биек таулар хакында бара. Ниязның тагын бер теләге космоска очу. Иксез-чиксез сихри галәмне, планеталарны үз күзе белән күрергә хыяллана. Айрат шулай ук бик экстремаль кеше. Аның хыялы парашют белән сикерү һәм шарлавыктан байдаркага утырып төшү. Байдарка дигәннән, Айрат, алай-булай тау елгаларына җыенсаң, миңа да әйтергә онытма. Бергә барырбыз. Безне карлар туктатмады, әгәр кызлар шакырса. Алны-ялны белми иде, игәчә яу кайта иде. Юлга акча калмаса, юлга акча калмаса. Ярсу иде йөрәкләр, якты иде теләкләр. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әниләргә бүген көтмә, дустымда кунам дидек. Өйгә арып кайта идек, күздә йомып әйтә идек. Имеш дәрес өйрәндек, имеш дәрес өйрәндек. Ярсу иде йөрәкләр, якты иде теләкләр. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Юк һәм тагын бер кат юк. Мине бернинди парашютка да бәйли алмаячаксыз. Саклану инстинкты миндә бик нык көчле. Шуңа да экстремаль нәрсәләрдән ераграк йөрим. Һәм гомумән сакланганны Алла саклый дигән мәкаль белән тулысынча килешәм, диде безгә Алина Сафиуллина. Яраларга дәва табып була, җан ярасын кемнәрдә валла. Ялгызлыкның салкын кочагыннан синнән башка кемсең аралар. Ялгызлыкның салкын кочагыннан синнән башка кемсең аралар. Гомер үтә ялгыз аккош кебек, бер елганың ике ярымда. Гомерлеккә алган эше ярамда син мәңге онтылмаслык ярымда. Yaramda sin мәңге онтылмаслык ярымда, мәңге онтылмаслык ярымда.
Димәк, Казансу аръягында бардыр, җәйге парк Кырлай диләр. Менә шул паркка җәй урталарында Эльвира Хаматова да сөйгәне белән килгән диләр. Аны моны уйламыйча үзен бик батыр дип санаучы Эльвира оча торган тәлинкәгә кереп утыра. Инде тәлинкә як-якка атына башлагач, анда утыручылар арасыннан бердән-бер Эльвира гына битүем шушыдыр дип бар булган кешенә каравыл кычкыра. Әле бу хәлгә кадәр парашюттан сикерергә хыялланган җырчыбыз теләсә кайсыгызга адреналин һәм яшәү яме турында бик озаклап сөйләргә мөмкин хәзер. Бәхетле булыр өчен генә туадыр кеше җиргә, тик бәхеткә илтәр юллар бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, буталмасын кеше язмышлары, Ходай бәхет бирсен ни бар. Дулкынга каршы йөзәргә өйрәнәсең түзәргә, тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, буталмасын кеше язмышлары, Ходай бәхет бирсен ни бар. Алдагы җырчыбыз бик тә тизлек яратам ди. Бактым исә машинада үзе генә рульдә булганда бераз тизлекне арттыра икән, шулай ук таулы юлдан аската төшкәндә күңелләр кытыклана ди. Тизлектән кала башка төрле экстремаль ситуацияләрдән Ләйсән курка. Хәтта аттракционнарга да иң беренче мине кертеп җибәрә. Аннары инде мин чыккач, әйдә кайтыйк инде дип, ул экстремнарны читләтеп уза. Бу дөньяда инде синең кебек беркемне дә ярата алмам бүтән. Сүтә гомер йомгагымны, бергә йөргән сукмаклардан үтән. Аерылды юллар кем гаепле, әллә инде язмыш үземе. Мәхәббәткә кырау булып төшкән, әллә инде яклар сүземе. Эзләп йөрим таныш болыннардан, бергә яккан учак урыннарын. Йөрәгемдә дерли учак булып, син кабызган сөю сөйгән ярым. Аерылды юллар кем гаепле, әллә инде язмыш үземе. Мәхәббәткә кырау булып төшкән, әллә инде яклар сүземе. Алинәнең тормышында экстрим бернинди дә роль уйнамый. Чөнки ул экстремаль ситуацияләрдә булырга бөтенләй яратмый. Бер тапкыр күңел ачу паркына килгәч, кешеләрне 360 градуска әйләндерүче аттракционга утыргач, куты очкан. Бүтән бер качанда мондай аттракционнарга утырмыйм дип үз-үзенә сүз биргән Баширова. Яратмыйм китәм дигән бу ялгызымны калдырып, битләремнән бер үбеп
Al bitlerimden bir übüp al soňgysy digeni bular. Öpkelemin alıp kele deşmişede yürügeler. Sağındırıp yalandırıp üzegimni özgele, üzegimni özgele. Öpkelemin alıp kele deşmişede yürügeler. Telefonun yürü alma sağındır sin sağındır. Öpkelemin alıp kele deşmişede yürügele. Sağındırıp yalandırıp üzegimni özgele, üzegimni özgele. Öpkelemin alıp kele deşmişede yürügele. Hitparadda bugün qatnaşuvchi qizlar arasında Gülnaz Sirayevani şın ekstremal deb atab bular. Birinchidan buyuk tarzankadan sikirgani bor, ikkinchidan qir jituga tov shang'isida shuvarga yarata, uchinchidan rul ortida borganda tezlikni da biroz orttiribroq yeri ekan. Hem tag'in birsi qolgan ekan, zo'r xiyoli parashut kiyib sikirib. Qorani parashut ryukzagini boshqa ryukzak bilangina butama. Tanışlandık deydik miken, süyünü uzattık da. Senden kübrek min bäxetli bulganman ol vakıtta. Minim üçün tuğansın bit, in kaderlim dünyada. Bigreklerde kıyın miňa, kıyın miken siňa da. Yugal kaşkına Atanarım, yuğalt kaşkını ağladım, sensiz yaşayamam. Başka bilen bu kaderli kitalmam ki qabını. Yaşarmın şul birge şoknıp, haman sağınıp. Minim üçün tuğansın bit, in kaderlim dünyada. Bigreklerde kıyın miňa, kıyın miken siňa da. Yuğal kaşkını ağladım, sensiz atanarım. Yuğalt kaşkını ağladım, sensiz yaşayamam. Jırşı Linar özünün ekstremal ekanin tuğan avulu Biklen mektabında okuğanda anlagan. Çünki kış jitip qor yağugan, dostları bilen zor tiket taularga şoңғы şuvarga yergenler. En korkыныşı yol salıp taudan birinci tişu. Bu adımga birsi de atlığıp tırmagan. Bari Linar gına anı-mını oylap tırmışa gil birinci tişip kete tırgan bulgan. Hazırgi vaqtda ise tau şangısında yerune kulayrak köre. Bik yakın, tırabız yemeşe yaratu yarında. İrkelep nazlarımın, jüritip yazarımın. Vədə birsen eğer birge qalırğa. Günler jitsin seni yazarışın, tünler jitsin seni nazlarışın. Yaratırmın gümür buyu tabılğına. Küdem seni küdem,
Kütem seni kütem Uyanıp barganda Kütem seni kütem Her su şalganda Ufuklarda Tuman taralganda Kütem seni kütem Yıkığa dalganda Kütem seni kütem Uyanıp barganda Kütem seni kütem Sulaşıp alganda Ufuklarda Tuman taralganda Muzikal koyma hit paradının birinci işlegin aşıp jiberişi Ayrat Safin bulay tıştan big tıynak көрінсе de, rol артына отырса bütünley başkaga әвірләді. Tizlikni ул шул kadar yarata ki, hatta uram yarışlarında katnaşır için Subaru машинасы сатып алган, ул машинаға чип урнаштырып, тюнинг ясап, стрит рейсингта hatta катнаша икән. Bir яктан бу шөгыль бик мауыктыргыч күренсә дә, икенче яктан бик куркыныч та. Бирүк исән саугына йөри күр. Yaşa jirde nurun kalsın Ul nur tınıklanmasın Nursuz ütken ömür için Ökünürlük bulmasın Yaşa jirde iz kaldırıp Ezlerin sığınmasın Ulgan ömellerin için Ökünürlük bulmasın Şehirde iz kaldırıp Ezlerin sığınmasın Kılgan gamellerin ışın Ükünürlük bulmasın Elmira Süleymanova ишмасам, барлык экстремаль нәрсәләрне читтән генә күзәтергә ярата. Хәтта машинада пассажир урынында барганда да тизлек бераз артып китсә, тормоз педален эзли башлый икән. Уйлавымча, Айрат Сафин белән юлларыгыз һичшиксез бергә була алмый сезнең. Әгәр Айрат сиңа, Эльмира, әйдә утыр машинам белән бер әйләндереп кайтам дисә, башта уйла. Минемчә ул сиңа кирәк түгел. Min barın azat idem süyümden siңа ne kirek tağın şatlan eli süyün eli unut eli min barın azat idem süyümden siңа ne kirek tağın süyüm dime kirek tügel tüsüğün süyüm kirek azaplarını Bәхет бит улады юең Сөйем дейме kirek түгел Төсуңан сөйең Неге kirek azaplarını Бәхет бит улады юең Неге kirek azaplarını Бәхет бит улады юең
Тапшырубызда Абсолют хит бүген Әлфинә Әсхамова һәм Илдар Ахматов башкаруындагы дуэт. Әлфинә апа экстремал кеше түгел икән. Мавыктыргыч хыялларым юк, андый нәрсәләр белән башымны да катырырга яратмыйм. Мин матурлык яратучы кеше. Матур әйберләр алу, гүзәл җирләргә бару дигәндә мин гел әзер. Экстрим дигән нәрсәләргә бер дә кызыкмыйм дип уртаклашты җырчы. Илдар исә шулай ук экстремал хыялларга артык бирелеп йөрми. Мин балачакта хыяллана идем, хәзер үземне бик хыялый дип әйтә алмыйм. Берәр кызык әйбер күрсәм, мәсәлән, парашюттан сикерүче кешеләрне, 1-20 минут хыялланып алам да аннары онытыла. Димәк, экстримсыз гына Абсолют хитны карыйк. Кеше гомерен җырга тиңлимен, аның була озын кыскасы. Бер кем шуңа бәя бирәлми бит, юктыр аның үлчәм кысасы. Бер кем шуңа бәя бирәлми бит, юктыр аның үлчәм кысасы. Гомерләр чәчәк гомерләр, битмирендә икән бер генә. Эшләмәсә изге эшләргә, вакыт җитмәгән белгәнә. Гомерләр чәчәк гомерләр, битмирендә икән бер генә. Эшләмәсә изге эшләргә, вакыт җитмәгәнен белгәнә. Парлы гомер, җырлы гомермен, барсыз ни булам икән. Ялгызның бик моңы күбрәк, сагышның шушымы икән. Ялгызның бик моңы күбрәк, сагышның шушымы икән. Гомерләр чәчәк гомерләр, битмирендә икән бер генә. Эшләмәсә изге эшләргә, вакыт җитмәгәнен белгәнә. Бу дуэт бүгенге темабызга да нәтиҗә ясады. Гомер кешегә бирелә бер генә һәм аның кадерен дә бел генә. Экстрим әлбәттә һәркемнең тормышында очрый, ләкин ул сезнең һәм якыннарыгызның тормышына һәм дә сәламәтлегенә зыян китермәгәндә генә урынлы була. Акрын барсаң, ерак китерсең. Хушыгыз, дуслар.